Хайырлы иртә, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова бүгенге чыгарылышта. Дәүләт Думасында Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган күргәзмә ачылды. Бүген Татарстан матбугаты көне Татарстанның беренче электрон газетасы Интертат ачылуга 20 ел тулуны билгеләп үттеләр. Республика радио һәм телеканаллары өчен цифрлы мәйданчык эшли башлады. Яңа сервис нәрсәсе белән отышлы? Дәүләт Думасында Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган күргәзмә ачылды. Тантаналы чарада Дәүләт Думасы рәисе Вячеслав Володин, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов, шулай ук барлык фракцияләр җитәкчеләре катнашты. Күргәзмә берничә тематик өлештән тора. 922 елда Идел буе Болгары тарафыннан ислам динен кабул итү, Багдад илчелеге секретаре Ибн Фадланның атаклы иншасы кулъязмасы турында. 10-13 асырларда Идел буе мөселман мәдәнияте формалашу. Алтын Урда дәверендә исламның чәчәк атуы, Алтын Урда таркалганнан соң ислам үзәгенә әверелгән Казан ханлыгы тарихы, Россия дәүләтендә мөселман мәдәнияте, ислам совет властеларында һәм хәзерге Россиядә ислам. Теманы дәвам итеп. Татарстан башкаласында зур тарихи вакыйга. Бүген Россия ислам дөньясы халыкара икътисади саммиты Идел буе Булгарстанында ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан чара белән ачылды. Быел аны беренче тапкыр 3 көн буе үткәрәләр. Ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул иткән көнне 21 майда төгәлләнә. Саммитның төп темалары партнерлык финанслары, хәләл индустриясе, IT-индустрия һәм эшкуарлык. Быел 5000-гә якын катнашучы көтелә. Шул исәптән гадәттәгечә чит ил кунаклары да. Бүген Татарстан матбугаты көне. Шул уңайдан Республика Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин масса күләм мәгълүмат чаралары, матбугат, полиграфия тармагы хезмәткәрләрен, ветераннарын котлады. Үзенчәлекле, бай тарихлы журналист, репортер, хәбәрче һөнәре җәмгыять өчен һәрвакыт кирәкле, гаять әһәмиятле булды. Татарстанның гаммәви хакимият органнары ачыклык һәм хәбәрдарлык принципларына нигезләнеп, озак еллар дәвамында барлык масса күләм мәгълүмат чаралары белән нәтиҗәле хезмәттәшлек итә. Тирәнтен аналитик мәкаләләр, күңел ачу, фәнни танып белү тапшырулары, мәдәни агарту, балалар өчен программалар Татарстанның һәр масса күләм мәгълүмат чарасының рәхмәтле үз укучысы, караучысы, тыңлаучысы бар. Россия Федерациясендәге бүгенге вазгыятьне игътибарга алып, төрле ялганга, фейкларга, ачыктан-ачык провокацияләргә каршы туру аеруча әһәмиятле булып тора. Шушы глобаль мәгълүмати каршылыкта сез безнең иң төп таянычыбыз диелә Фәрит Мөхәммәтшин котлавында. Татарстан журналистлары берлеге бинасында тарихи вакыйга. Татарстанның беренче электрон газетасы Интертат эшли башлауга 20 ел тулу билгеләп үтелде. Чарада Татарстан Республикасының танылган журналистлары, җитәкчеләр катнашты. Тулырак киләсе язмада. Чара татар журналистикасының интернет дәүренә нигез салган Интертат сайтының документларын журналистлар берлеге музеена тапшыру белән ачылып китте. Интертат сайты тарихы 1997 елда башлана. Бөтен дөнья татар конгрессында барлык татар халкын берләштерә торган сайт кирәк дигән карарга киләләр. 2001 елның азагында ул вакыттагы премьер-министр Рөстәм Миңнеханов указга кул куя. Һәм аның туган көнендә 2002 елның 1 мартында бу сайтта беренче яңалыклар урнаша. Вакыйга татар матбугаты көненә багышлап үткәрелә. Biz хәзерге вакытта менә текст белән генә эшләмибез. Менә хәзер бит интернетның bütün мөмкинлекләре бик күп. Менә анда видеосы да бар, анда баннерлар да бар, анда инфографика да бар. Һәм анда теге ниндидер теге таныту да бик зур роль уйный. Әйтик кешегә хәзерге вакытта бик кыска гына текстлар кирәк. Син һәр мәкаләне, һәр язманы укучыга менә шулай тәкъдим итәргә тиеш. Әлбәттә, бу зур әһәмияткә ия. Беренче башлап җибәрүче кешенең һәр вакытта да старт мөмкинлекләре киңрәк була. Интернет-сайт яхшы нәтиҗәләргә ирешә. Уңышлы рәвештә рус телле сайтлар белән ярыша икән, димәк, интернетка нигез салган кешеләрнең өлеше бик зур. Ә башлап җибәрүчеләр танылган Татарстан журналисты Владимир Шевчук җитәкчелегендә Әлфия Миңнуллина, Туфан Миңнуллин, Разил Валиевлар рәтендә сайтның беренче көненнән башлап эшләүче журналист Лилия Гаделшина да була. Әлеге очрашуда ул редакция
Швейцариядагы сәгатьне журналистлар берлеге музейына тапшырды. Интернатның сәгате дөрес бара һәм бара алга таба. 2000 еллар башында әле бөтен кешеләр компьютерда, телефонда, смартфонда бер нәрсә юк. Шуңа күрә ул вакытта әле аудитория андый зур түгел бүгенге кебек. Без бик күп командировкаларга йөрдек. Аннан соң безнең бәхеткә инде мобиль телефоннар барлыкка килде. Без аңа бик нык шатландык, чөнки без үзебез барган чаралардан, командировкалардан инде телефон аша тиз генә хәбәр итә ала идек. Хәтерлим шуны. Минем шул мобиль телефон шартлады берсендә. Ул шуңа кызды. Һәр вакыт шалтыратып элемтәдә торгач, шу редакция белән командировкада вакытта ул янып чыкты. Чарага шулай ук башлап җибәрүчеләрнең берсе Владимир Шевчукның кызы Татар-информ агентлыгы редакторы Полина да килгән иде. Интернетта татар матбугаты үткәне һәм киләчәге дип исемләнгән темага оештырылган түгәрәк өстәлдә заманча журналистка нинди таләпләр куела дигән сорау күтәрелде. Бу әлбәттә татар телен камил белү, мультиформатлы булу, ягъни язу гына түгел, видео төшерергә, материалны социаль челтәрләрдә тәкъдим итәргә, шулай ук барлык техник үзенчәлекләрен белүдә. Хәзерге вакытта интернет иң күп укыла торган татар сайты. Сайтның зур казанышы 2021 елда татар телле уникаль укучылар саны 1 миллионнан артып киткән. Түгәрәк өстәл укучылар санын арттыру, яңа юнәлешләр, алымнар белән эшләү, алга планнар кору белән дәвам итте. Алия Галиуллина, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары. Татарстан язучылар берлегенең Тукай клубында Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, язучы, тарихчы Мирсәй Гарифның иҗатына 25 ел тулуга багышланган әдәби музыкаль кичә булып узды. Тулырак Динә Нәҗметдинова сюжетында. Марсель Мөхәммәтша улы Гарипов 1946 елның 1 майында Татарстанның Ознакай районы Сукайыш авылында туа. Үзе без төшеп калганнардан түгел дип шаяртырга яратса да, үлем җәзасына хөкем ителгән әтисе янына Бөгелмә төрмәсенә барганда очынысыннан төшеп кала ул. Мин инде әдәби эшләрне башлагачтан инде бөтен псевдоним алырга кирәк безнең шундый мода дигәндәй. Шуңа инде мин Мирсәй сүзен, чөнки Марсель инде француз исеме, Мирсәй бу исем инде бер яктан Мирсәет Султангалиев инде бәлки безнең сәясәт белән шөгыльләнгән. Һәм безнең мин яшәгән чакта Башкортстанда Мирсәй Милләтович. Шулай итеп, шул исемдә тукталдым. Һәм Гариф инде безнең бабайның исеме Гарипов фамилиясе шуннан чыккан. Шул 25 ел эчендә менә 30 китабым җыелган икән. Аларның соңгы 10 елда Ознакай районында безнең, чөнки Ознакай районында авыллар тарихына бик зур игътибар бирәләр. Безнең район башлыгы Марсель Зөфәр Шайды белән китап җырлы кеше ул. Һәм менә аларның җитәкчелегендә һәм инде шундый безнең иҗади төркемнәр оештырып, без менә шундый саллыгына китаплар чыгардык. Ознакай халкына Марсель Гарипов мәңгелек мәхәббәт китабы аркылы Мирсәй Гариф исеме астында танылган. Ул шушы китабында берничә елга сузылган мәхәббәт тарихын ачыкларга, әлеге тарихның шагыйрь иҗатында әледән-әле үзенчәлекле гәүдәләнеп торуын күзәтергә алынган һәм бу мәсьәләне уңышлы чишеп чыккан. Ютазы районы Кызылъяр мәктәбендә башлангыч, Баулы мәктәбендә урта белем ала шагыйрь. Бик күп еллар Башкортстанда Октябрь шәһәренең баш архитекторы булып эшли. Районның авылларының тарихын ачып бирә. Менә мин шундый кешеләргә аптырыйм. Ничек менә кешеләрдә шундый иҗади дәрт әйтәм, изләнү, ничектер шуннан тәм табу. Менә ул Марсельдә искиткеч. Менә китапларны Ознакай турында язганнар. Китапларның һәрберсен барып чөнки уйлана, аларны махсус бирә торган. Шуңа күрә миңа бер кала күңелдә, әгәр дә менә шундый кешеләр булмаса, бу юкка чыккан безнең авылны әйтмәгән, безнең юкка чыккан авыл юк. Шундый авыллар турында. Гомумән татар халкының ничек яшәеше турында, үткән гомере турында шундый китаплар чыгару минемчә илем кирәк вакытта кайчан татар милләте әкрен генә бетеп бара, ягъни ким бара. Безнең миллилеген югалта бара. Менә шу вакытта менә шундый китапларның чыгуы миңа иң зур куаныч.
Лайыклы ялга чыккач, Марсель Гарипов шәһәр һәм авыллар тарихын өйрәнә башлый. Туган җире Ознакай турында китаплар нәшер итә. Октябрь шәһәренең Туган як, Туймазының Ленин юлы район газеталары, Татарстан яшьләрендә чыккан күләмле язмалары укучыларга яхшы таныштыр. Дина Нәҗметдинова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Бер үк платформада онлайн режимда Татарстанда республика радио һәм телеканаллары өчен цифрлы мәйданчык эшли башлады. Яңа сервисны журналистлар берлегендә тәкъдим иттеләр. Хәзер кулланучылар турыдан-туры эфирларны карый ала, тапшырулар архивлары да ачык була. Тулырак киләсе сюжетта. Смартфон экранына бер тапкыр басуга телефонда төбәкнең яңа мөһим яңалыклары чыга. Яңа мобиль кушымтада республика телеканаллары һәм радиостанциялары тәкъдим ителгән. В чем преимущество? Ну, во-первых, если вы знаете, чтобы найти каждый отдельный канал, Моның өстенлеге күп. Һәр телеканалга керү өчен шеш сервисларны эзләп табарга, яки канал, яки радиостанция сайтына керергә кирәк. Бүген исә безнең барлык төп телерадиоканалларны бер платформага берләштерү мөмкинлеге бар. Бердәм цифрлы платформа булдыру Татарстан журналистлар берлеге инициативасы. Кушымтаның функциялары күп төрле. Онлайн платформада турыдан-туры эфирлар, архив тапшырулары, төбәк яңалыклары. для нас это огромное, важное, значимое событие. Безнең өчен бу бик мөһим, әһәмиятле вакыйга. Барлык каналларга да тигез мөнәсәбәт барлыкка килде. Шәхси дәүләт каналларына да бер үк төрле караш. Без моны журналистлар берлеге ярдәме белән эшләдек. Мобиль кушымта бушлай, барлык системаларда аңлаешлы. Аны смарт телевизорларда да кулланырга мөмкин. Алия Галиуллина, Фируза Насырова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Быел республиканың 50-дән артык мәктәбе Wi-Fi белән җиһазландырыла. Бу хакта Мәгариф өлкәсендә цифрлы технологияләрне кертү буенча утырышта хәбәр иттеләр. Онлайн семинар спикерлары хәзерге вакытта барлык белем бирү учреждениеләре интернетка тоташтырылган дип билгеләп үтте. Кайберәүләрдә виртуаль чынбарлыктагы сервисларны кулланалар. Гомумән алганда цифрлаштыруга күчү педагогларга 70%-ка кагаз эшеннән китәргә мөмкинлек биргән. Бу максатлар өчен укытучыларга 30 меңнән артык ноутбук сатып алынган. Казанның Салават күпере торак комплексында яңа төзелешләр сыйфатлы су белән тәэмин ителгән. Чиста су яңа станциyaдан килә. Ул 20 меңнән артык кеше яшәгән микрорайонны су белән тәэмин итә, аның күләмен киләчәктә 2 тапкырга арттырырга мөмкин. Иделдән суыртылган су реагентлар белән чистартылып, фильтрлар аша үткәрелә. Яңа комплекста тәүлегенә 40 мең кубометр елга суы эчәргә яраклы хәлгә китерелә. Эчәргә яраклы су алу өчен элек биредә хлор кулланылган. Бу матдә ташу һәм саклау өчен кыенрак. Өстәвенә суның сыйфаты да начаррак. Шуңа күрә технологияне үзгәрткәннәр. Было принято решение перейти на гипохлорид. Елга суын чистарту өчен натрий гипохлоридына күчү турындагы карарга киленде. Ул бар яктан да отышлы, арзанрак реагент. Әлеге реагентны шунда ук гадәти азык тозыннан җиштирәләр. Барлык процессны датчиклардан күзәтәләр. Органик синтез берләшмәсе бу объектны үз ихтияҗлары өчен төзегән. Салават күпере торак комплексында яшәүчеләре дә чиста су белән тәэмин итүгә алынган. Салават күперендә яшәүчеләр башка казанлыларга караганда чистарак су эчә. Кубометры 13 тиенгә арзанракка да төшә әле. Шәһәрне чиста су белән тәэмин итү яхшыра бара. Бу күңелле хәл. Водоканал оешмасы да тырышып эшли. Әлегә бу комплекста аларны уздырдылар. Яңа су чистарту комплексы эшли инде. Предприятие 20 меңнән артык кешене су белән тәэмин итә. Киләчәктә бу хезмәтләрдән 40 мең кеше файдалана алыр дип көтелә. Дөрес, бу әлегә планнарда гына. Станцияны җиһазлау дәвам итә. Ул 2025 елда тәмамланырга тиеш. Фанис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Владимир Ярков, Татарстан яңалыклары. Татарстанда торак тапшыру буенча план 49%-ка үтәлгән. Әлеге саннарны Республика төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгының матбугат конференциясендә хәбәр иттеләр. Быел республикада барлыгы 2 миллион 755 мең квадрат метр торак төзергә планлаштыралар. Ведомствода билгеләп үтүләренчә, темплар начар түгел, барлык эшләрдә график буенча бара. Калган 7 айда объектлар планлы рәвештә тапшырылыр дип көтелә. Татарстандагы төбәк белән идарә итү үзәгенең проект офисында инвалидларны комплекслы тернәкләндерүнең актуаль мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Берничә сәгать дәвамында узган утырыш нәтиҗәләре буенча документ әзерләнде. Аның үзенчәлекләре нәрсәдә?
Түрәләр, иҗтимагый оешмалар вәкилләре, волонтерлар, ата-аналар, мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрнең проблемалары турында сөйләште. Инвалидлар ихтыяҗы өчен торак биналарын җайлаштыру мәсьәләсе проблемалы булып кала. Подъездлар яки торак йортлар еш кына коляскалы кешеләргә йөрү өчен җайлаштырмаган. Бу кыенлык тудыра. Федераль реестр мәгълүматлары буенча Татарстанда 267 меңгә якын мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр яши. Республикадагы төбәк белән идарә итү үзәгенең проект офис әгъзалары бу категория өчен нәрсә эшләргә кирәклеге турында фикер алышты. Буквально за последние 5 лет мы видим... Соңгы 5 елда без 18 яшьтән өлкәнрәк булган мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрнең тотрыклы рәвештә кимү тенденциясын күрәбез. Бу барыннан да элек сәламәтлек саклау учреждениеларының инвалидларга булыша торган ил күләм проектларының уңышлы гамәлгә ашырылуы нәтиҗәсе. Әлеге проектлар күп кенә авыруларны башлангыч стадияда ачыклап, вакытында дәвалауга булыша. Тумыштан мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр белән даими эшләр. Проект офисының төп бурычы инвалидларның яшәү сыйфатын яхшырту өчен барлык тәкъдимнәрне гамәлгә ашыру. Обращение к правительству Российской Федерации с нашими предложениями. Это предложение и в правительство республики. Россия Федерациясе хөкүмәтенә безнең тәкъдимнәр белән мөрәҗәгать итү мөһим. Бу тәкъдимнәр республика хөкүмәтенә дә, тиешле министрлыкка да кагыла. Документка мәгариф, балаларның җәйге ялны оештыру, дотацияләр, медицина ярдәмен күрсәтү, кайбер закон нормалары буенча тәкъдимнәр кертелде. Сезнең дә тәкъдимнәрегез булса, аларны 1 июньгә кадәр Татарстанда кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил адресына җибәрергә мөмкин. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Борынгы Болгар дәүләтенең ислам динен рәсми кабул итүенең 1100 еллыгына багышланган бәйрәм чараларында катнашу өчен республикабызга дөньяның төрле төбәкләреннән күп санлы кунаклар җыелды. Туристларга музейлар, шәхси галереяләрдә махсус экспозицияләр тәкъдим итә. Кылшәриф мәчетендә урнашкан Ислам мәдәнияте музее җитәкчесе Илнур Низамиев Татарстан радиосының иртәнге турыдан-тур эфирында шулар хакында сөйләде. Музей эшчәнлегендәге яңалыклар турында тыңлаучыларның сорауларына җавап бирде. Безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Илнур, хәерле иртә. Исәнмесез? Бәйрәмдә кунакларга нинди экспозицияләр тәкъдим итәсез? Казан Кремле музей тыюлыгында яңа гына реставрациядән соң ачылган присутственные места дигән бинасында зур гына экспозиция әзерләнә. Аны без Милли музей, Казан музей комплексы, китапханәләр, милли китапхана белән бергәлектә, Болгар музей тыюлыгы белән бергәлектә әзерлибез һәм ул шушы 1100 еллык тарихны татарның ислам мәдәниятенең, ислам дөньясының бер өлеше булган тарихы турында сөйли. Иң кызыклы, иң сирәк артефактлар белән шул предметлар аша без бу тарихны, көндәлек тормышны, дәүләтчелек тарихы һәм мәдәниятнең, сәнгатьнең төрле якларын күрсәтә торган экспозиция әзерләнәчәк. Ул 3 ай дәвамында эшләячәк. Җәйнең 3 аенда да. Музейны баету, яңартуда ничек, кемнәр белән бергә эшлисез? Казан Кремле музей тыюлыгы һәр даим экспозициясын баету турында уйлый. Безнең аерым-аерым бүлекләребез, музейларыбыз да һәрберсенең үзенең юнәлеше бар. Әйтик, Татарстан табигать тарихы музее үзенең юнәлешендә коллекцияны туплый, экспозициясын яңарта. Үзебезнең Ислам мәдәнияте музее үзенең экспозициясын яңартып, яңа кулъязмалар, яңа китаплар, яңа безнең дин әһелләре белән бәйле әйберләрне туплап, аны халыкка күрсәтергә тырыша. Шулай итеп без аерым кешеләр, коллекционерлар белән дә эшлибез. Күргәзмәләргә килгәндә китапханәләребез, музейларыбыз, архивларыбыз белән бик тыгыз эшлибез. Туристларны җәлеп итүдә нинди алымнарны кулланасыз? Казан Кремле ЮНЕСКО бөтен дөнья мәдәни мирас исемлегенә кертелгән һәм Татарстан дәүләтчелеге, татар мәдәнияте белән бәйле бер үзәк. Шуңа күрә ул зур кызыксыну уята. Кылшәриф мәчетендә шул исәптән ел сайын миллион кеше Кылшәрифтә булып китә һәм күбесе Кылшәриф мәчетебез безнең тормышта кергән беренче мәчет булды дип, ислам белән танышуның беренче адымы булды дип әйтәләр. Һәм шуңа күрә елдан-ел ул сан артса безнең хезмәтебез исламның матурлыгын күрсәтүдә, татар мәдәниятен аңлатуда бер яктан
өйрәнү, икенче яктан менә шулай популярлаштыруга да хезмәт итә. Борынгы дини китапларны, кулъязмаларны җыю, реставрацияләүдә эшләр ничек бара? Шамил Зинурович Закиров оештырып җибәрә шушы Коръәннәр китапханәсен җыюны һәм йөзләгән кеше катнашы белән зур коллекция туплана. Бу кулъязмалар да, басма Коръәннәр дә, Коръәннең төрле телләргә тәрҗемәләре һәм ул безнең коллекцияның нигезе беренче чиратта, һәм ул коллекция туплану дәвам итә, чөнки мәчеткә тапшырыйм дип, гаилә ядкәре музейга булсын дип, безгә шушы кулъязмаларны, китапларны алып килүне дәвам итәләр. Без аларны рәхмәт белән кабул итәбез. Кем тапшырган шуларның исемнәрен саклыйбыз һәм алар белән элемтәдә торабыз. Кайчак бик кызыклы ядкәрләр булса, сатып алу мөмкинчелеге дә бар. Менә яңа гына Шиһабетдин Мәрҗани китапханәсенә караган 14нче гасыр кулъязмасы алынган иде. Ләкин беренче урында әлбәттә безнең музей дуслары һәм аларның музейда саклансын, халыкка хезмәт итсен, күренсен дип тапшырган китаплары, кулъязмалары. Музейны киңәйтү, яңа заллар, филиаллар ачу күздә тотыламы? Без соңгы елларда айрым үзебезнең күргәзмәләребезне төрле Россия төбәкләрендә күрсәттек. Яңа гына Грозныйдан, Чечнядан кайттык, аңа кадәр Төмәндә, Саранскида, Екатеринбург, Чиләбедә булдык, Мәскәүдә һәм без үзебезнең шушы Коръәннәребезне, шамаилләребезне, татар исламы белән бәйле ядкәрләрне айрым күргәзмәләрдә күрсәтәбез. Һәм бу безнең өчен бик кадерле, чөнки музейны сүтеп башка җирдә җыю мөмкинчелеге юк. Әмма шундый күчмә күргәзмәләр белән, чын ядкәрләр белән без аны безнең татарда исламның тарихын, аның матурлыгын һәм ядкәрләрен шулай күчмә күргәзмә белән башка төбәкләрдә яшәүче, Казанга әле килеп җитә алмаган кешеләргә җиткерә алабыз һәм шуның ашада мин уйлыйм, Казанга һәм Татарстанга кызыксынуны арттырабыз. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Ислам мәдәнияте музее җитәкчесе Илнур Низамиев белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.